Ошо урын Благовар районында Языково эргәһендә урынлашкан тау. Бәләкәй генә тау шулай. Бик матур урын. Һәм монда бик күп кайын еләге үсә. Тауда кайын еләге юк, әмма ләкин аста бик күп шул еләк бар. Яхшы урын, тыныс кына, кешеләр күп түгел, күп агастар үсә, үлән. Бәләкәй генә таудар шулай. Зур түгел, бәләкәй генә. Һәм табигать бик матур. Шуға шул урын торганда белегез, һәм ананда Языково дигән авыл урынлашкан. Ана ул Языково дигән авыл. Өфеннән ерак түгел. Өфеннән кадәр 40 минут, 1 сәгать монда барырга була. Ананда юл, машиналар бара.